Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Тонымаслық болып өзгерді. Капиталь ремонттан соң яңа Кешір орта мектебі ашылды. Бірінші мәртебе, бірінші класс обновленный яңартылған мектепке аякларын басып кірді. Заманча төсмір алған урамда халық үшін көңілді шара. Ознақайда ишік алды бейремі ұйыштырылды. Барысы 5 жылда 150-ден артық ишік алды, ремонтланды. Ойынды Ознақай шақарында, Ақтөбе бистесінде. Бір мейданшықта ашыраштылар. Татнефть түркімінің еш қызметкерлер арасында хөнәри ұсталық бәйгісі узды. Очень клиентам понравились, и мы решили в этом году включить это блюдо в конкурс. Яңа Кешір орта мектебі оқушылары үшін яңа оқу йылы башланган күн икелете бейрәм буларак истә калачак. Биредә тантаналы шартларда капиталь ремонттан соң мәктәпне кулланышка тапшырдылар. Әлеге проект Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Татнефть һәм СМП нефтегаз компанияләре ярдәме белән тормышка ашырылды. Яңартылган мәктәп ачу тантанасында Алсу Әхмәтҗанова да булып кайтты. Сизелмешедә узып киткән 3 айлык ялдан соң укучылар яңадан мәктәп бусагасын атлап керергә әзер. Алар сыйныфташлары һәм яраткан укытучылары белән очрашуларына шат. Яңа уку елында Яңа Кешір мәктәбендә 135 укучы, шул исәптән 11 беренче сыйныф укучысы белем алачак. Быел алар укуны ачык, иркен сыйныфларда башлыйлар. Укучыларны һәм педагогларны тантаналы линейкада район башлыгы Тимур Дугуманов сәламләде. Ул капиталь ремонттан соң мәктәпне яңартуның югары дәрәҗәдә булуын билгеләп үтте. Тантаналы линейкада шулай ук Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягъфәров та катнашты. Мне кажется, очень хороший, достойный уровень получила школа. Внутри уютно, комфортно, она оборудована по современным стандартам. Хотел бы поблагодарить преподавателей, учителей, строителей за то, что сделано здесь в короткие сроки. Сейчас последние штрихи наводятся. Сегодня еще раз хотел бы поздравить вас с праздником, доброго пути, Байрам белән, всего самого наилучшего. Мәктәптә зур эш башкарылган. Акытлар залы, азык-төлек блогы, ашхана яңартылган. Инженерлык шелтәрләре тулысынча алыштырылган. Бинаның фасады җылытылган, тәрәзәләр, идән япмасы алыштырылган. Яңа җылылык һәм канализация системалары, шулай ук җиһазлар, инвентарь урнаштырылган. Тирә-юньдәге территориядә төзекләндерелгән, асфальт җәелгән. Моннан тыш спорт залының яңа бинасы һәм аңа җылы күчеш төзелгән. Мәктәп бинасының конструкциясын көчәйтүгә аерым игътибар бирелгән. 1973 елда мәктәпне ачу хөрмәтенә урнаштырылган пионерлар постаменты да реставрацияланган, чөнки бу скульптура мәдәни мирас булып тора. 17 ел ремонтланмаган мәктәп хәзер менә бүген беренче мәртәбә, беренче класс обновленный яңартылган мәктәпкә аякларын басып кірді. Мин бик шатмын. Әле теге үземдәген аңлап бетерә алмыйм. Ничек эшләрбез шушындый матур бинада, ничек укытырбыз, күз алдына да килми инде. Менә инде алар бер салатласа, менә без бит инде 3-сеннән укыта башлыйбыз, алар бер салатласа. Шул вакытта күрербез инде ничек буласын, ничек туйгылары, ничек булыр. Бу бәйрәм көнендә мәктәптә ветеран педагоглар да бар. Алар да бүген барлык коллектив белән бергә яңа мәктәпкә сөенә. Мен бу мәктәптә 37 ел физкультура белән военный подготовка алып бардым һәм 9 ел хуҗалыкта катнаштым. Общий стаж минем бу мәктәптә 48 ел. Бөтен нидән үткән инде. Бөтен мәктәпнең бөтен эшкәртәләр белән балаларга укырга һәм сәламәтлекне сакларга инде. Физкультура дәресләрендә актив йөрсеннәр. Һәм кружоклар алар берсе булыр. Мәктәптә тормыш гөрли башлады. Дәресләр, тәнәфесләр, яңартылган мәктәптә яңа уку елы һәркем өчен белем, ачыш, иҗат һәм казанышларга бай булса иде. Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Мәктәпләр яңартылу, фельдшерлык, акушерлык пункты, мәдәният учреждениеләре төзелү белән бер рәттән республикабыз торак пунктларында безнең ишек алды программасы да тормышка ашырыла. Аның кысаларында Азнакай районында гына да быел 23 ишек алды төзекләндерелгән. Инде матурланып, заманча төсмер алган урамнарда халык өчен күңелле чаралар, ишек алды бәйрәмнәре оештырыла. Болгар урамында узган чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп, биредә яшәүчеләрне бәйрәм белән котлады. Ишек алдын төзекләндерүдә ярдәм күрсәткән актив яшәүчеләргә бүләкләр тапшырды. Сезгә бетмәс, төкәнмәс исәнлек, саулык телибез. Менә ишек алды программасы нигезендә без инде быел 23 ишек алдында шундый эшләр алып бардык. Барысы 5 елда 150-дән артык ишек алды ремонтланды. Инде Азнакай шәһәрендә, Актүбә бистәсендә, авылларыбызда. Менә күреп торасыз, ничек халык рәхмәтле, апалар, абыйлар бик зур рәхмәтле, балалар рәхәтләнеп шатланалар, уйныйлар, ял итәләр. Чынлап та менә бик матур, бик яхшы килеп чыкты. Республика программасы кысаларында әлеге ишек алдында менә шундый бөтен уңайлыклары булган зур балалар мәйданчыгы да барлыкка килгән. Әйе, балаларга рәхәт, әти-әниләр дә бәхетле. Иң мөһиме булдырылган уңайлыкны саклап тоту. Биредә шулай ук яңа юллар түшәлгән, тротуарлар, машина кую урыннары яңартылган, яктырткычлар көйләнгән. Халык бик канәгать. 1979 елдан бирле яшим. Шул хәтле матур, Аллага шөкер, хәзер сөйенеп бетмәслек. Шул хәтле иттереп, яхшы иттереп ясадылар быел бигрәк тә. Менә шулай Азнакайыбызны матурлаган өчен җитәкчеләребезгә зур рәхмәт. Азнакай күләмле матурланды. Бәйрәм кунаклары мәдәният йорты артистларының күңелле чыгышларын карап, мул табыннар артында сыйланып, күңелле ял иттеләр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Традиция буенча нефтчеләр көнендә Татнефть төркеменең яшь хезмәткәрләре арасында быел инде 54-нче мәртәбә һөнәри осталык бәйгесе уздырылды. Катнашчылар иң яхшы вәкилләр дип аталу хокукы өчен 14 мәйданчыкта көч сынашты. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Добрый день, уважаемые участники и гости конкурса. Добрый день, друзья. Калабыз халкы һәм кунаклары бүген күптән көтелгән бәйрәмне билгеләп үтә. Үз предприятиеләрен якларга, намуслы хезмәте һәм югары осталыкларын исбатлаган яшь профессионаллар өчен аеруча үзенчәлекле булды. Эшче һөнәрләре буенча иң яхшылар ярышы Татарстан нефтчеләренең күптәнге традициясе. Бүген Татнефть төркеме яшь хезмәткәрләренең төп һөнәрләр буенча һөнәри осталык бәйгесе персоналны үстерү сәясәтендә аерым урын алып тора. Компаниянең яшь хезмәткәрләрен Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Узак еллар нефть тармагы республика икътисадының нигезе булды һәм булып кала. Аның ярдәмендә күп кенә дәүләт программалары тормышка ашырыла. Сәнәгатькә, социаль өлкәдә, республика инфраструктурасында уртак юнәлешләр үсә. Буларның барысы да нефть сәнәгате хезмәткәрләренең югары профессионализм, тирән белемнәре һәм күнекмәләреннән башка мөмкин булмас иде. Профессионализма, глубоких знаний и навыков работников нефтяной промышленности. 40 елдан артык элек бәйгедә Татнефть компаниясының генераль директоры Наил Маганов үзе дә катнашкан булган. Бу бәйге күптәнге традиция генә түгел. Бу бәйге буыннар бәйләнешедә. Менә инде 54 ел рәттән яшь буынның бездә ярышлар дәрте кабызуын күзәтәбез. Мондый яшьләр стандартлар куя һәм Татнефть компаниясын яңа җиңүләргә этәрә. 45-44, бәлки 46 ел элек мин дә нәкъ шулай ук һөнәри осталык бәйгесендә катнашкан идем һәм бүгенгә кадәр үз хисләремне, тәэсирләремне хәтерлим. Я точно так же был участником конкурса профмастерства и помню свои эмоции, помню свои
свои впечатления об этом. Һөнәри осталыкның беренче бәйгесе 1970 елда Әлмәтнефть нефтьгаз чыгару идарәсендә нефть чыгару скважиналарны җир асты ремонты, пласт басымын саклау цехларында уздырыла һәм Владимир Ильич Ленинның тууына 100 ел тулуга багышлана. 1975 елда нефтьгаз чыгару идарәләре арасында аерым нефть белгечлекләре буенча ярышлар үткәрелә башлый. 1986 елда беренче тапкыр бәйге Татнефть берләшмәсе кысаларында оештырыла. 2003 елдан ярышлар яшьләр статусына ие була һәм аларда 35 яшькә кадәрге яшь хезмәткәрләр катнаша. Все правильно, обратите внимание, как трудятся мужчины на всех этих станциях, работа кипит. Скважиналарны җир астында ремонтлау, браулау бригадалары, нефть һәм газ чыгару звеналары, автомобильләргә якылык салу станциясе операторлары, һава линияләрен ремонтлау һәм монтажлау буенча электромонтерлар һәм башкалар үзләренең осталыкларын күрсәтте. Автомобильләргә якылык салу станциясе операторлары бәйгесендә 5 минут эчендә клиентның заказын кабул итәргә, якылык салырга, кофе һәм камыр ризыгы әзерләп, барысында дөрес төреп бирергә һәм машина йөртүчегә хәерле көн теләп калырга кирәк. Быел бераз үзгәрешләр дә кертелгән иде. Раньше у нас были... Элек без бәйгедә эшпишмаклар куллана идек, ә хәзер без аны френч докларга алыштырдык. Бу клиентлар арасында популяр ризык һәм бер нюанс ул яхшы сыйфатлы хәләл сосискалар куллану. Бу шулай ук клиентларга бик ошады һәм шуңа без быел бу ризыкны конкурска кертергә булдык. Мясо тоже очень клиентам понравились, и мы решили в этом году включить это блюдо в конкурс. На старт! Внимание! Марш! Атлам басымын саклау буенча операторлар бәйгесендә 9 звено көч сынашты. Һәрберсендә 2 кеше. Ярышның бурычы штуцер һәм кире клапанны алыштыру. Илгизәр Шәрәфетдинов 5 ел элек бу бәйгедә беренче урынны яулаган булган. Быел да күрсәткән эшеннән канәгать. Наша задача заключалась в том, что... Безнең бурыч штуцерны һәм кире клапанны алыштырудан гыйбарәт иде. Кире клапан өстәлгә бәрә һәм без кире клапанны алыштыру имитациясе ясыйбыз. Кем тизрәк, шул көчлерәк. Ләкин монда тизлек кенә мөһим түгел. Барысы да чиста, хатасыз һәм куркынычсызлык техникасы буенча да булырга тиеш. Без бу бурычны үтәдек. Хезмәттәшем Шамаев Айдарга рәхмәт. По технике безопасности. Вот. Ну, мы с этой задачей справились. Спасибо моему коллеге Шамаеву Айдару. Финалда иң яхшылар исеме өчен 410 яшь белгеч көрәште. 45-шәр кеше 2нче һәм 3нче дәрәҗә призер булды. Шул кадәр үк кеше җиңүче дип табылды. Бүләкләү тантанасында алар үзләренең лаеклы бүләкләрен һәм иң мөһиме үз эшенең абсолют профессионалы исемен алдылар. Бөгелмәнең Татнефть-Снаб идарәсе базасында да һөнәре буенча иң яхшысы бәйгесе узды. Татнефть-Снаб идарәсе Татнефть компанияләр төркеме предприятиеләрен җитештерү техник билгеләнештәге сыйфатлы продукция белән тәэмин итә торган заманча югары технологияле комплекс. Предприятие коллективы быел 75 еллыгын каршы алды. Бәйге дә әнә шул күркәм датага багышланган иде. Сүз Ләйсән Галиевага. Һөнәри осталык бәйгесе мәйданчыкларында бәйрәм рухы һәм шуңа истәп ярыш рухы да хөкем сөрде. Җиңү өчен ремонт звенолары, кранчылар, йөк төягеш йөртүчеләр, кладовщиклар, стропольщиклар бригадасы, шулай ук комплектлы җиһазлар белән тәэмин итү һәм сату бүлеге инженерлары көрәште. Һәр елны үтә торган чара, шуңа күрә монда конкурста участвовать итә торган безнең сотрудниклар, алар әзерләнәләр. Ел буенча шул кешеләрне алып баралар. Шуңа күрә әзерлекләре бик әйбәт. Монда күрсәтә торган кешеләр инде иң әйбәт кешеләр үзләренең базасында, самые профессионалы. Әлмәт, Лениногорск, Түбән Кама һәм Бөгелмә командалары бер юлы 6 юнәлеш буенча ярыштылар. Вписаться во все повороты. Бәйге берничә этапта узды. Аларның һәрберсе катнашучылар өчен аерым сынау булып тора. Беренче этапта аларга һөнәре буенча үзләренең теоретик белемнәрен күрсәтергә кирәк. Узган ел белән аерылмалы буларак, бу ел бәйге сынаулары арасына ремонт звенолары номинациясе өстәлде. Безнең өчен бу яңа номинация. Вообще управление өчен Татнефть-Снаб. Но Бүтін бригада үзенә әйбәт күрсәтте, тырыштылар, әзерләнделәр. Иң көчле звено беренче булыр. Хаталары булган оешмаларның киләсе елга арттырыр дип белеп каларбыз үзләренең белемнәрен.
Елена Дудкина менә инде 34 ел оешмада кран машинисты булып эшли. Мондый ярышларда ул үзенең осталыгын беренче тапкыр гына күрсәтми. Узган ел Елена Валентиновна икенче урынны яуласа, быел беренче булырга тәвәккәлли. Аның тәҗрибәсе һәм профессиональлеге һичшиксез уңыш нигезе булып тора. Проходила подготовка на базе, просто у меня кран другой марки. Пришлось пересесть на другой, постажироваться неделю. Ну, думаю, все получится. Бөгелмәлеләр югары әзерлек күрсәтеп, гомум команда зачетында беренче урынны яулады. Лениногорск икенче урында, алар артыннан Әлмәтлеләр урнашты. Турнир таблицасын Түбән Кама командасы япты. Ләйсән Галиева, Илдар Гимаев, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефтегаз переработка идарәсе хезмәткәрләре нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнен Туктар аланында билгеләп үттеләр. Үз тормышларын Россия өчен иң мөһим сәнәгать тармагы белән бәйләүчеләрнең бәйрәмен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Бәйрәм кунаклары предприятие хезмәткәрләре һәм аларның гаилә әгъзалары булды. Һөнәри бәйрәм йомгак ясау һәм яңа планнар билгеләү өчен менә дигән сәбәп. Шараны ачу тантанасы мәртәбәле кунакларның котлау сүзләреннән башланды. Сезне Татнефть компаниясының генераль директоры Маганов Нойфаш исеменнән безнең профессиональ сәнәгать бәйрәмебез белән котларга рөхсәт итегез. Һәрберебезгә уңышлар, гаилә бәхете, тыныч тормыш. На 24 год ориентировочно 760 миллионов кубометров. Планируем переработать и 155 тысяч тонн ШФЛУ. Это немного ниже, чем в прошлом году, но тем не менее экономические показатели у нас выше. Намуслы нәтиҗәле хезмәтләре, югары җитештерү күрсәткечләренә ирешкәннәре һәм һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан аеруча тырышып эшләүче хезмәткәрләрне бүләкләделәр һәм аларга рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Алар арасында Евгения Галимова да бар. 9 ел элек әтисезләре буенча бара һәм аларның хезмәт династиясе тагын бер нефтче белән тулылана. Хәзердә ул минем белән даими янәшә, ярдәм итә һәм үзенең кыйммәтле киңәшләрен бирә. Чөнки нәкъ менә сәнәгать куркынычсызлыгы белгече булу җиңел түгел. Бу бик зур хезмәт. Нефть һәм газ чыгаруны башлап җибәрүче тармак ветераннарына аерым рәхмәт сүзләре җиткерелде. Анвару Шадиковичу, работавшему слесарем по ремонту технологических установок цеха номер 7. Татнефтегаз переработка идарәсенең мактау тактасына кертелгән хезмәткәрләрне аеруча җылы сәламләделәр. Иң яхшылар унлыгында Илнур Хабибуллинда. Ул билгеләп үткәнчә, идарәдә һәр хезмәткәрнең һөнәри үсеше өчен мөмкинлек бар. Яңа килгән кешеләргә белемнәрне үзебез бирергә тәкъдим итәбез инде. Җитәкчеләребез дә бик яхшы һәр вакытта ярдәм итәләр. Сораулар булганда бик җиңел решать итәбез инде сорауларны. Ну, эштә күңелле. Коллективда бик әйбәт безнең. Күркәм традиция буенча бәйрәм программасы һәркем күңеленә хуш килерлек итеп төзелгән иде. Берәүләр идарә артистларының концерт номерларыннан ләззәт алган арада, икенчеләре актив аттракционнарда яңа хисләр алды. Бәләкәй кунаклар рәхәтләнеп батутларга, төрле мастер-классларга киттеләр. Попкорн һәм татлы мамык белән сыйландылар. Грэмми кавер төркеме чыгышы музыкаль бүләк булды. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.